Районда шул исәптән Илеш МТИ җәмгыятенең Тәләкәй сөтчелек фермасында кышлату чоры уңышлы тамамланып килә. Мал азыгы җитәрлек, хәтта артыгы белән. Иң мөһиме, коллектив тәҗрибәле һәм тырыш эшчеләрдән тора. Коллективта 16 кеше эшләйбез. Әлеге көндә 200 сыер савабыз. Валовый надай почти 30 ситнер, һәр сыерга 17 литрга төшә почти. Сөтне вошты сорт белән Уфа маргар заводка заводябыз. Ел башыннан әле 3 ай 58 бозау алдык. Әле бозауларсыз сыерлар таналар бар әле. Хәтсез. Сөт җәйге чорга тагы да арттырырга планда инде. Җәмгыять бер урында гына тормый. Заман белән бергә атлап, яңалыкларга омтылып, аны кертеп кенә тора. Яңалыклардан без быел Тирәтниктә яңа клеткалар алып куйдык. Шуннан вентиляция эшләттек. Молочный такси алдык. Сөтне пастеризовать итеп бирәбез һәрбер бозауга 5 литр исәбеннән. Алдагы көннәрдә шулай әйбәт кенә сау-сәламәт булып исән-имин генә эшләргә язсын дибез. Биредә тәҗрибәле 3 савымчы Ләйсән Әмриянова, Әлфисә Фарахова, Резида Сәлимова, Алмаш савымчы Раушания Газизова үз эшләренә җаваплы карап, тырыш, намуслы хезмәтләрен салалар. Эшне иртән сәгать 5-тән башлайбыз. Сәгать 10-га хәтле сыер савабыз. Сыерлар күп, 70-шәр сыер савабыз. Продукция күп, сөт күп булгач акчасы да күп. Ой сайын берип баралар. Рәхмәт Газизанышка. Киләчәктә дә шушлай тату гына, әйбәт кенә, таза булып эшләргә язсын. Яшь бозауларны тәрбияләү Фируза Шакировага йөкләтелгән. Ул аларның һәрберсен сабый балалар кебек тәрбияли. Шушы авылда туып үстем, шушы авылда калдым дигәндә инде. Хәзерге вакытта менә әле 37 бозау карайым. 37, 57-гә дә җитте кышкы вакытларда. Кыш башларында инде декабрьләрдә, январьләрдә исән-имин үстерәбез алай. Менә биокорм бирәбез. Беренче айларда инде аннан җылы су бирелә, суткысына 5 литр сөт эчерелә. Эшемне яратып эшләйм. Акчасын вакытында түләйләр. Акча булгач барсы да була дигәндәй, сәламәтлек булсын главный. Барыбызга да шулай. Сыерның сөте телендә дигән әйтемне биредә терлекчеләр яхшы аңлап эшләйләр. Һәр көн малларны мул ризыклар белән сыйлыйлар. Тәләкәй авылына турып үскән егетләрне без җайларны басудан яшел үлән чабып кайтабыз инде, чабып шулай малларны туйдырабыз. Кыш аенда менә хозяин агрегаты белән малларны туйдырабыз. Саламын, пешәнен, onun барсын да салып, синажын, силосын бергә салып бутап. Малларга мул ризык әзерләйбез. Әйе, район буенча алдынгылар исәбендә барган Илеш МТИ җәмгыятенең Тәләкәй сөтчелек фермасы коллективы тырыш хезмәте, бердәм омтылышы белән мактауга лаек. Тырышларга уңышлар һәрчак юлдаш була. Айгөл Малаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.